Менә достар, шуны әйтәсем килә, ни. Аракы тәмәке шайтан бит инде ул. Шайтан кытырта. Шайтан әйтә сиңа. Әйдә, менә эч ди. Сиңа минем белән күңелле бит ди, шайтан әйтә. Әйдә, без синең белән бергә биебез аннан соң ди шайтан. Син шуңа ышанасың. Шайтанга бирешәсең. Аннары что-нибудь творить итәсең. Менә күрдеңме ничек күңелле ди шайтан сиңа әйтә. Менә тәмәке дә шулай ук. Сез шайтанны каршы торыгыз шайтанга. Менә шайтан белән сөйләшү дигән әйберне күз алдыгызга китерегез дә, менә сез и шайтан. Син аңа каршы тор. Китермә аны яныңа. Кит моннан диген. Кит моннан, мин андый әйберләрне китермә диген син. Мин сине җиңәм. Син мине җиңә алмыйсың, барыбер шайтан дип каршы торырга кирәк. Менә шул вакытта син көчле буласың. Шул сезгә киңәш.